Шәһәр эшмәкәрләрен кадрларга килеп туған кытлык мәсьәләсе борчый. Предприятияларда югары квалификациялы эшче куллар, инженерлар җитми. Мәсәлән, НПНТ җәмгыяте программистларны Мәскәүдән чакырырга мәҗбүр. Бүгелмәнең эре оешмаларында хезмәт хакы шактый югары. Шулай булуга карамастан, үз эшенең осталары туған шәһәрендә калырга ашыкмый. Чтобы их сюда заманить, сами понимаете, здесь должно быть хорошее здравоохранение, детские садики, образование, хорошие дороги. Ну, жилье – это уже наша проблема, проблема нашей компании. Как обеспечить жильем и как обеспечить достойные заработные платы. Яш кадрларны бүгелмәгә җәлеп итү юлларын эзләгәч, эшмәкәрләр шәһәр юлларының сыйфаты турында сүз кузгатты. Алар да бу хәл белән канәгать түгел. Юлларны төзекләндерү өчен быел 17 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Аның 10 миллионын шәһәр юлларына салачаклар, ә калган сумманы район юлларын ремонтлау өчен тотачаклар. 7 миллион направляем в район, значит, там два населенных пункта попадает, ну, страшные там дороги. Беренче тапкыр координацион совет утырышында эшмәкәрләр шәһәр прокуроры Валерий Кузьмин белән очрашты. Ул эшкуарларны яңа законнар белән таныштырды.